Исәннәрмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар, эфирда барыбызга заргып көтүп алган лайыклы гид тапшыруы һәм мин Илназ Бах. Бүген миңа бик тә мөһим җаваплы миссия йөкләнде. Сәгать ахырында сезнең игътибарыгызга гыйнвар айы җиңүчесен игълан итәчәкмен. Бу мизгелне сез генә түгел, мин дә түземсезлек белән көтәм, дуслар. Шуңа күрә тапшыруны башлыйбыз. Рафис Калимуллин. Бары тик алга дигән девиз белән яши. Артист тормышы тыштан җиңел күренәдер, ә чынлыкта ул бик тә авыр һөнәр. Максатыңа ирешер өчен күп көч, матди чыгымнар таләп итә. Әмма нинди генә авырлыклар булса да, артка чигенмәм, хылкым андый түгел. Бүтән җаным, тәнем белән иҗатымны үстерү өстендә эшләйм, диде Рафис Калимуллин. Карашыңны миннән яшеріпләр нигә, яннарымнан үтеп китәсең. Онытылып кайнар кошагыңа кереп, киләсине килә үбәсең. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Көттермәле бер үк көттермә. Хисләр ташый тагын, йөрәгемдә ялкын, сүндермә син аны, сүндермә. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Күзләреңнән күрәм, яратасың сизәм, барын сөйли гашык күзләрең. Көткәнеңне беләм, әйтче әле иркәм, яратам дип сөю сүзләрен. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Зәринә Хасаншина шәһәр белән авыл арасы җырның клибын төшергәннән соң көтелмәгән хәлгә юлыккан. Клипны төшереп Аллаһка шөкер инде булды дип кайтып кына барганда юл һәлакәтенә эләктем. Зур зыян килмәде инде. Барсы да исән сау, тик менә кәеф кенә кырылды, диде Зәринә. Борчылма Зәринә, аның каравы клибың шәп булган. Молодец.
чағым, мен яшәгән утлы гомерләрнең юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Балачагым, гомер буе сата барачагым, картлыгымда ишек кагачагым, ләйсән булып җанга тамачагым. Ләйсән булып җанга тамачагым. Ләйсән булып җанга тамачагым. Йөгереп лә йөри балачагым, көннәремнең агы карасында, безнең җаннар гомер буе юлда, шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Йөгереп лә йөри балачагым. Ринат Каюмов хыялындагы клибы турында сөйләде. Ул клип Мәскәү һәм шул ук вакытта Казанда төшерелергә тиеш. Мәскәүдә шәһәр күренешләре булса, Казанда күбрәк инде табигать сурәтләнергә тиеш. Анда 2 генә 3 кенә кеше төшәчәк, төп рольләрдә гашык парлар дип сөйләде Ринат. Sanladım mikenni, sanaldım mikenni, yok uğran canıma bir kayda. Kaylarda sin hazır, min küpten min hazır, Күңелің кушқаны тыңларға. Sanladım mikenni, sanardım mikenni, Kaylardan izlerge üzünü. Yaratam deymedim, yansa da yüreğim, son bulsa da eydim sözümle. Sanladım mikenni, yoğaldın mikenni, ömrüye sin mini kaldırır. Nişikler yaşarımın, damarlar yaşları, Yanağım tenimni yandırır. Sanladım mikenni, sanardım mikenni, Koylardan izlerge üzünü. Yaratam deymedim, yansa da yüreğim, son bulsa da eydim sözümle. Sanladım mikenni, sözlerim jitalmay, Göklerinin şiddinde yuğalar.
Ой, сен мені, сен өзің келберін Аныққан екен деп ойлама Сыңладым мекенне, сыңардым мекенне Қайлардан ізлерге өзіңні Яратам демедім, яңса да ерегім Сан болса да айтайын сөзімді Сыңладым мекенне, сыңардым мекенне Қайлардан ізлерген өзіңні Яратам демедім, яңса да ерегім Сан болса да айтайын сөзімді Яратам демедім, яңса да ерегім Сан болса да айтайын сөзімді Сан болса да айтайын сөзімді Айгөл Закиржанова март айында концертлар белән гастрольләргә чыгарга җыена икән. Авыллардан башларга дисә, халык чакыра, бик күп СМСлар килә. Матур лирик концерт тәкъдим итәчәкмен тамашачыма дип, очрашуларны көтеп калам диде Айгөл Закиржанова. Айлы кишелер самим хисләре барысы калган Кабатланмый кире кайтмай юл югалган Чәчәк сыман матур булган яшьлек гомере Сагынырлык юксынырлык хәтирәләрне Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Ошар хыялы булганы көчле теләк Моңлы булганы җырлы булганы минем йөрәк Уйлары булганы юллары булганы сайланылган Киләчәккә яшьлегемнән юл салынган Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем Исегездә булса, узган атнада лаеклы хит тапшыруын җырчы Альбина Кармышева алып барды. 19 ел буе төрле чаралар алып барсам да, телевидениедә тапшыру алып барганым юк иде әле. Бик дулкынландым, чөнки телевидениедә сөйләү ул зур җаваплылык диде. Шулай да куйган максатыма ирештем дип уйлыйм диде Альбина Кармышева.
сенен янга, әйтер сүзем булганга. Матур якты уйларымнан, күңел ташып тулганга. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Сугышлар булмасын җирдә, балалар шат булсыннар. Дус туган якыннар безне сөендереп торсыннар. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Бик кадерле булып кына матур тормышта яшик. Бергә булып, бердәм булып, җиргә шатлык теләшик. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Җырлап торсын күңелебез. Бу атна Альбина Ишмурдин өчен күңелле яңалыкларга бай булган. Беренчедән, җырчы уңышлы гына имтиханнарын тапшырган. Икенчедән, Альбинаның кызына 8 яшь тулган. Ә инде өченчедән, ире белән гаилә корып яши башлауларына 16 елда булган. Шатлыклы бәйрәмнәрегез белән сезне, Альбина. Чын күңелдән котлыйбыз. Гаилә бәхте сезгә.
Арсланы тормыш иптәше продюсер Наил Муртазин белән яңа җыр иҗат итүгә керешкән. Без иҗатка тотынсак, ышкыннар уша башлый. Мин көйгә туры китереп сүзләрен язам, ә Наил җырның көен үзгәртә. Инде менә бу ышкынлы, ялкынлы җырны иштәсе генә килә Арсланы. Рәхим итегез. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek müdür emmet olup, jır sarılsın nefis kıllarga. Kiyge salayım yaşlık yıllarımını, kukregimde sağışmın barda. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Duygançı bir kukrep titrep kalayım, kukrevlerden yürek uğrıkma. Yaktı uy hislerim ağa, aktarılıp yağar bulutta. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Быелгы кышкы суыклар Татьяна Ефремованы социаль челтәрдә популяр итте бит әле дуслар. Ул «Кабы не было зимы» җырын татар телендә башкарды һәм бу җыры белән чит илләргә кадәр таралды. Суыклар үзәккә үтсә дә, без монда яшәвебез белән бик бәхетле, чөнки бер ел эчендә 4 ел фасылын күрә алабыз дип бүлеште Татьяна. Жыр баштаулары кыяны, жырлағыз, дуслар, жырлағыз, күңелле
басқышны сырлатқанша, өзім шығып жырлайым әлі кішіні жырлатқанша. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Сен бит минем туғаным, саф махаббат суларында битлеріңді жуғансың. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Шықтың мәне, сен мәне, роза гүлі үш тармақлы анның бірсі сен мәне. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Ләттір, сандалының бауларын, үреттің, жүрегімнің майларын. Ләттір, сандалының бауларын, үреттің, жүрегімнің майларын. Яшілік бит ол сүйкімлі, яшілік бит ол бір қайшанда өтіп кетмес шикілі. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иділләре, гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Бүгін тапшыруыбызның қонағы үзенчәлекле тавышлы жырчы кызыбыз Динара Сәйдбатталова. Сәлам, Динара. Сәлам, Илнас. Ничек кәйфләрең? Кәйфләр бик шәп. Яхшы. Иҗатыңда нинди яңалыклар бар? Әйдә, бераз шулар турында сөйләп кит әле. Иҗатымга килгәндә яңа җыр яздырдым күптән түгел генә, шуның әзерлеген көтәм. Киләчәктә язлар җиткәч, кояшлар чыккач, генә Көннәр җылыткач. Көннәр җылыткач, клип төшергә планлаштырып торабыз. Әлегә шулай. Яхшы, уңышлар. Рәхмәт. Динара, әйтеп кит әле, менә артист тормышы бит инде җиңелләрдән түгел. Кыен моментлар да бар, кыен яклар да бар. Менә синең бер дә шулай күңелеңә никләргә генә тотындым икән дигән укуны хисләре барлыкка килмәдеме? Әйе, шулай. Һәрбер һөнәрнең үзенең авырлыклары бардыр. Әмма ләкин иҗат тормышымда хәзерге вакытта мин аның тәмен тоеп, мин аның рәхәтен күреп, җайлап кына эшләп киләм, шуңа күрә миңа ул бик ошый, мин ул һөнәрне бик яратам. Андый авырлыклар Аллага шөкер очраганы юк, һәм алга таба да очрамасын авырлыклар. Менә үзең шибәр, үзең матур, ягымлы, мөлаем, ләкин шуңа да карамастан, менә үзеңне нинди өч сүз белән тасвирлар идең? Иң беренчедән хыялыдыр инде. Хыялланырга бик яратам. Икенчедән оптимист. Так. Кызу һәм шул вакытта сабыр. Менә шундый. Кызу, сабыр һәм оптимист, хыялый. Эшне генә дигән инде. Кызу һәм сабыр. Шаяртам инде. Яхшы, рәхмәт, рәхмәт. Синең дусларың күпме? Аллага шөкер. Менә әйт әле, хатын-кызлар арасында дуслык бармы? Булырга мөмкин микән? Мөмкин. Вакыт белән, төрле ситуациялар белән сыналган дуслар ул менә бармактан гына санарлык.
әмма ләкин танышлар, иптәшләр алар бик күп. Яхшы. Инде бүгенге көнгә хәтле бик күп җирләрдән, бик күп кешеләрдән бүләкләр алгансыңдыр инде шулай бит инде. Ләкин шуңа да карамастан, менә яраткан кешеңнән нинди бүләк алырга теләр идең? Яраткан кешемнән аласын алдым инде мин. Шулаймы? Шаяр әлбәттә. Ничек дип әйтергә инде, Илназ? Ул яраткан кешедән, тормыш иткән кешеңнән әллә нинди материал яктан көтмисең. Менә рухи бүләк ул ничек бар? Менә алга таба да тугрылык, игътибар, Мәхәббәт инде. Беренче чиратта әлбәттә мәхәббәт. Менә шул иң зур бүләк. Яхшы, аңлашылды. Тагын бер сорау. Без инде сиңа шундый әдрәк теге баналь булмаган сораулар бирәбез. Менә син әгәр дә күренми торган кеше булсаң, кая барыр идең һәм нәрсә эшләр идең? Мин күренми торган невидимка булсам, Әйе. мин путевка алмыйча сәяхәттә йөрер идем. Кайтта кермәс идең. Кайтып кермәс идем. Әҗрләр идең. Бәлки җырлар идем дә. Яхшы. Рәхмәт Динар. Кеше куркытып. Төгәл җавапларың өчен, матур җавапларың өчен, әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт. Инде сине без күрүебезгә бик шатбыз. Киләчәктә дә сиңа зурдан-зур уңышлар һәм иҗат уңышлары, гаилә бәхете теләп калабыз. Яраткан кешең белән мәхәббәттә, тигезлектә яшәргә насыйп итсен. Бик зур рәхмәт сезгә чакыру өчен. Бик зур рәхмәт. Сезгә дә иң изге теләкләр теләп калам. Yılama sin balam min kitkeştin, sağışlarga salma özüngini. Yazmış şulay gümür yazgan iken, sabır et seni bul düzümle. Yılama sin balam min kitkeştin, yazmışlarını bir korganma. Min köklerden seni görüp duram, yalğız kaldım diye buylama. Yılama seni balam min gitkeştin, yazmışlarını bir korganma. Min köklerden seni görüp duram, yalğız kaldım diye buylama. Yılama sin balam min kitkeştin, ağır bulur siңа sığılma. Sin de min adıga okup dursan, minim haller yaxşı bulurla. Irdan irtuk terezene kilip, jiller bulup teres qoğırman. Balalarım sağ selamet deyip, min canıma dava tabırman. Yılama sin balam sabır bulsin, turmuşunu kora alga bar. Yanaşəngdə sinin tuğanların, sigen yarın bulur siңа bar. Min köklerden siңа bәхет tilep, düşlerine kilip girirmen. Ağırlıklar siңа tidirmişe, yanaşəngdə saklap yürürmen. Min köklerden siңа bәхет tilep, düşlerine kilip girirmen. Ağırlıklar siңа tidirmişe, yanaşəngdə saklap yürürmen. Ağırlıklar siңа tidirmişe, yanaşəngdə saklap Дуслар, Майдан каналын караучылар, бүген бездә зур кунак. Әлбәттә, инде менә Майдан каналының концертлар продюсеры Ленар Кашавытдинов сезнең каршыгызда. Сәлам, Ленар. Сәламнар, сәнәрмесез?
Дөресен әйткәндә, монда син кунак түгел, мин кунак булырга тиешем инде. Тик шулай да мин инде бүген синнән кичкенә генә әңгәмә һәм бераз гына интервью алмакчы булам. Каршы килмәсәң, әлбәттә. Соңгы вакытта Мәйдан каналы күзгә күренеп үзгәрә. Төрле чаралар, төрле тапшырулар барлыкка килде. Әйдә шул хакта бераз сөйләп кит әле. Үзгәрешләрне беренче чиратта директорыбыз Диана Рифкатовна шәхесе белән бәйле. Ул бүгенге заман таләпләренең, тамашачыларның ихтияҗларын тоеп эшли белә. Әйтик менә заманча җырларны алыйк, ретро җырларны алыйк, ул аларны барсындагын бик яхшы белә. Һәм менә проектлар ясаганда, концертлар булдырганда ул киңәшләшүләрдән тайпынып тормый. Тагын шуны әйтәсем килә, менә Мәйдан каналында хәзерге вакытта яңадан яңа профессиональ хезмәткәрләр тупланды. Шундыйларның берсе сез, Ленар. Алай дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә Мәйдан каналы яңадан яңа үрләргә, яңа проектлар, яңа концертлар белән мәшгуль хәзерге вакытта һәм инде тамашачыга яңа яхшы сыйфатлы продукт эшләү белән шөгыльләнәбез. Яхшы, Ленар Зафарович дип эндәшергә кирәктер инде сезгә хәзер шулай бит инде, чөнки сез инде профессиональ хезмәткәр булгач, әлеге Мәйдан каналында яхшы уңышлар теләп каласы килә сезгә. Ә менә Мәйдан каналы бит әле ул концертлардан тыш, шулай ук клиплар төшерү белән дә хәзер мәшгуль. Ул турыда да бер-ике сүз әйтеп китегез әле. Мәйдан каналы тарафыннан җитештерелә торган һәрбер клип җырның фәлсәфәсенә туры килә торган сюжет линиясе белән бара. Яңадан яңа актерлар, матур киемнәр, яңа локацияларда төшерелә. Һәм менә Мәйдан каналында бара торган һәрбер клип аерылып тора. Менә карасагыз, бүтән каналлар белән чагыштырганда матур локациялар, яхшы актерлар. Шуңа күрә менә әлбәттә генә инде без җәендә, кышында клиплар төшерү белән мәшгуль. Һава торышына карамыйсыз инде сез? Һава торышына Таш яуса да клип төшерәсез. Таш яуса да клип төшерәбез. Яхшы, Ленар Зафарович, бик зур рәхмәт төгәл җавабыгыз өчен. Сез бит инде менә бу Мәйдан каналында әйтик инде матур эчтәлекле концертлар да оештырасыз. Якын арада берәр концерт көтеләме? Әйе, Мәйдан каналы клиплар белән генә шикләнми, төрле тамашалар да булдыра. Менә әйтәсем килә, узган елны гына Open Air форматында тамашалар уздырып китте төрле районнарда Татарстанның Татарстан көненә багышланган. Һәм шуны әйтергә кирәк, Мәйдан каналы беренчеләрдән булып шушы тамашаны җәйге Open Air дип әйтгәндәйме, зәңгәр экран аркылы миллионланган тамашачыга күрсәтте. Әйе. Сез үзегез дә катнаштыгыз бит әле анда. Ошадымы? Әлбәттә, ул бик чоң хәтле теге зур масштабта оештырылган чара булды дип әйтергә кирәк. Һәм киләчәктә дә әлеге чара безне халык белән тагы да ныграк бәйләсен иде. Әйе, әлбәттә генә. Инде алдагы концертларга килгәндә, Алла бирсә, менә халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңаеннан 6 март көнне Пирамида концертлар залында барлык хатын-кызларны көтеп калабыз. Бик зур, матур тамаша әзерләнә. Сер булмаса, Ленар, сез дә чыгыш ясаячаксызмы? Мин бу концертта чыгыш ясамыйм. Сер белән генә әйткәндә, син ясыйсың. Ярар, Алла бирсә, без әлбәттә инде әлеге шу концертта төпләп әзерләнербез. Рәхмәт чакыруыгызга. Biz инде бик теләп барабыз. Тагын бер соравым бар. Концертлар оештырганда нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килә? Илнас, нәрсә әйтим? Син бит инде артист кеше беләсең ул кыенлыкларны, әйме? Һәрбер концерт ул үзенчәлекле. Ул ниндидер тематикага бәйле концерт бит инде. Һәм концертны эшләгәндә авыр чаклары да бар, җиңел чаклары да бар. Шуны әйтәсе килә, ул концерт оештыру ул безнең җимешебез, ул халыкка күрсәтә торган безнең җимешебез, безнең эшебез, нәтиҗәбез дип әйтгәндәйме. Шуңа күрә мин авыр якларын, кыен якларын атамас идем. Ул авырлыклар, ул кыенлыклар әлбәттә инде концерт тәмамлангач алар барысы да онытыла. Иң мөһиме, тамашачылар канәгать калсын, шулай бит? Әлбәттә. Ленар, инде менә Мәйдан каналына килгәч, сезнең белән бераз гына менә аралашып, сөйләшеп алдык. Сезне бит әле без башка яктан да ачтык. Сез продюсер гына түгел, шулай ук җырчы да, бүгенге көндә инде уста актер да. Менә әйтегез әле, сез моңа хәтле шушы киноларда яки спектакльләрдә катнашып, яки моңарча җырлаганыгыз бар идеме? Әлбәттә, кичкенәдән инде җыр моңга гашыйк. Әнием дә бик матур җырлый торган иде инде. Төрле конкурсларда катнашырга туры килде инде, фестивальләрдә. Менә ничектер бер момент булды, җырлыйсы килмәй башлады. Нишләптер инде. Бер мизгел барлыкка килде, җырлыйсы килмәй.
концертлар эшлисең, сәхнә артында торасың, җырчылар чыга, җырлый, Аларны чыгарасың. әйе, кертәсең, җырлыйсы килә башлады. Инде менә мәйдан каналына килгәннән соң, ничектер, бәлкем җитәкчебезнең Диана Рифкатовнаның сүзләрендәген күңелгә этәргәндер. Әйе, менә яңадан җырлыйсы килде. Һәм менә яңа ел алдыннан үземнең яңа җырымны чыгардым. Тамашачыларның фикерләре дәген бик җылы яңгырады. Аллага шөкер, яраттылар җырлавымны, җырымны яраттылар. Һәм инде алга таба да Алла бирсә яңадан яңа җырлар. Яхшы Ленар, җылы әңгәмәгез өчен, фикерләрегез өчен бик зур рәхмәт. Без сезне инде үзебезнең сафларда көтеп калабыз. Амин, Алла бирсә. Сезгә рәхмәт. Зордан зур уңышлар телибез. Шулай ук инде мәйдан каналына да зур уңышлар һәм зур үрләр яулавын теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Амин, Алла бирсә. Рәхмәт. Хит парадны Гөлназ Сираеваның «Бәхет ул» җыры дәвам итә. Хәзерге вакытта ул яңа җыр өстендә эшләве белән бүлеште. Җыр татар халкының яраткан темалары туган я, каеннар турында булачак диде Гөлназ. Көтәбез, көтәбез, көтәбез. Йөрәк бит алдаша белми, яратсаң ярсып тибә. Ике йөрәккә бер кояш, бәхет нурларын сибә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Сызылып атқан таңнарны каршылык бергә генә. Таңнарда бергә уяну, бәхет бит ул шул менә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Гомер буе яратырмын, син диеп килдем җиргә. Бирмәм сине беркемгә дә, бәхетле без тик бергә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет безнең бергә чак. Тапшыруыбыз тәмам. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз. Шаярам инде әлбәттә. Гыйнвар айы җиңүчесен игълан итәргә дип вәгъдә бирдем бит. Шулай итеп, сезнең тавышлар ярдәме белән бу айда Гөлназ Сираеваның җыры абсолют җиңүче булды, дуслар. Чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә зур җиңүләргә ирешүен телибез. Ә мин инде Илназ Бах, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау буллашам.
Мәйдан каналы белән бергә булыгыз, дуслар.